Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева, исәнмесез? Ажиотаж дәвам итәм. Яңа чикләүләр кертелгәннән соң Чаллыда коронавирустан вакцина ясарга теләүчеләр саны артты. Скейт-парк, баскетбол, футбол майданчыклары, дроннар өчен трасса һәм башкалар. Гренада паркында төзекләндерү эшләре кысаларында тагын нинди үзгәрешләр көтелә? Ажиотаж хәзердә дәвам итәм. Ял көннәрендә шәһәр халкы прививка пунктларын камап алды дисәк тә ялгыш булмас. Хәзерге вакытта картина үзгәрми, яңа чикләүләр кертелгәннән соң Чаллыда ковидтан вакцина ясарга теләүчеләр саны артты. Чаллыда COVID-19 вакцина ясатырга теләүчеләр саны артты. Шуңа бәйле рәвештә шифаханәләрдә прививка пунктлары пациентларны хәтта ял көннәрендә дә кабул иттеләр. По желанию человека он, в принципе, может выбрать любой препарат. Спутник Лайт рекомендуется применять, если вы уже переболели, либо на ревакцинацию. Хорошо подходит препарат Спутник, он дает хороший иммунитет. Эпивак также дает хороший иммунитет, он больше для людей с какими-то хроническими патологиями. 6-нчы шәһәр шифаханәсендә генә табиб-эпидемиологик Светлана Старикова сүзләренә караганда 15 сәгатькә кадәр 200-дән артык кеше вакцинацияләнгән. Буду прививаться Спутник Ви. Связано с работой, потому что выдвинули требования на работе. В торговый центр сегодня в Омегу не пустили. И с Омеги сюда приехала. Вакцинироваться мы приняли вместе с мужем. Мы пенсионеры. Мы общаемся с внуками, с детьми. Так мы лишний раз, конечно, никуда не выходим. Приняли уж решение вакцинироваться. Защитить себя, защитить своих детей, внуков. Дети и мы пришли к такому решению, что пора делать. До этого мы же пенсионеры, мы не такие активные по жизни. Сидим дома и сидим. Элегрәк шәһәр халкы шулай ук сәүдә үзәкләренең берсендә прививка ясый алган иде. Тик күчмә бригада эшендә чикләүләр катгыйлану сәбәпле үзгәрешләр барлыкка килде. Мобильный пункт вакцинации, который находится в торговом центре Омега, будет работать в следующем порядке. С 11 октября прививочный пункт работает для повторной вакцинации граждан, сделавших прививку 6 месяцев назад. В случае, если в торговом центре будет организован отдельный вход, он продолжит работу для всех желающих. Выездные прививочные бригады работают ежедневно с 13:00 до 19:00. Бүгенге көндә Чаллыда коронавирустан вакцинациянең беренче компонентын 138 меңнән артык кеше ясаткан, 115 меңгә якын кеше икенче компонентны алган. Лилия Гатина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Статистика мәгълүматлары буенча, соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 99 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның тагын 18 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 12 октябрьгә Татарстан буенча барлыгы 28 035 очрак билгеле, аларның 23 733 терелгән, 106-сы узган тәүлектә. Гренада паркында табиблар эшләячәк, ана белән бала бүлмәләре дә булдырылачак. Паркны төзекләндерүнең 3нче этабы тәмамланып килә. Исегезгә төшерәбез, эшләре яз көне башланган иде. Бу максатка 55 миллион сум акча бүленеп бирелде. Теманы хәбәрчебез Лилия Хәбибҗанова дәвам итә. Скейт-парк, баскетбол, футбол майданчыклары, дроннар өчен трасса. Гренада паркы хәзер күпләрнең яраткан ял итү урыны дисәң ялгыш булмас. Биргә Фәйзетдиновлар гаиләсе дә еш килә. Спорт белән шөгыльләнергә, уйнар өчен майданчыклар хәзер бик күп ди шәһәрдәшебез. Для детей вообще особенно мне нравятся вот эти горки, которые катаются. Маленькие катаются. Падают, но ничего. Паркны төзекләндерү эшләре 2019 елда башланды. Бу зур эшкә Казан архитекторлары алынды. Төзекләндерү максатына барлыгы 325 миллион сумнан артык акча бүленеп бирелде. Хәзерге вакытта эшләрнең 3нче этабы тәмамланып килә. Тиздән биредә павильон барлыкка киләчәк. Павильонда безнең инде ана һәм бала бүлмәсе, медик утырачак инде, врач, табиб дип әйтикме кем. Була инде безнең анда санузеллар, кул юырга, бит юырга урыннар бөтенләй шундый. Төзекләндерүнең 3нче этабы кысаларында паркта гадәти булмаган балалар майданчыгы ясалды. Амфитеатр, казык-теш, зур ташлар, фигуралар табигый материаллардан гына ясалган. Мы вот первый раз вышли, не знаю за сколько лет, поэтому очень довольны, что так сделали. Для детей даже играть нечего было. Футбольное поле вообще не было. Он был сломано. Сейчас вот лучше стало. Для экстремалов есть тоже вот традиционные вот эти. Для футболистов, для баскетболистов. Мне очень нравится.
Яңартылган территорияда утыргычлар, яктырткычлар да урнаштырдылар, тротуарлар ясадылар. Паркның арткы ягында хәтта этләр өчен дә мәйданчык булдырылды. Әйтергә кирәк, шәһәрдә ул хәзер икенче шундай мәйданчык. Тиздән биредә хайваннарны уйнатыр өчен җайланмалар да урнаштырырга ниятлиләр. Лилия Хәбибҗанова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Кыйммәтле бүләкләр һәм төп приз автомобиль Вики гипермаркеты үзенең сатып алучыларына бүләкләр таратты. Лада Гранта машинасына кем ия булды? Киләсем сюжеттан белерсез. Кием, салым, аяк киемнәре бөтен гаилә өчен товарлар. Вики гипермаркеты шәһәрдә күптән түгел генә ачылды. Шулай да шәһәрдәшләрнең күңелен яуларга өлгерде. Товарлар сыйфатлы, бәяләре дә кулай. Көзге-кышкы киемнәр ассортименты киң. Җитмәсә шәһәрдәшләргә кыйммәтле бүләкләр дә тарата. По условиям акции покупатели должны совершить покупку от 3000 рублей. И сегодня мы определим тех счастливчиков, которые уйдут от нас с призами, а кто-то уедет на автомобиле. Вот это кто-то сегодня заберет домой. Вики гипермаркеты бүләкләре күп. Телевизор, кер юу машинасы, суыткыч һәм кыска дулкынлы мич. Билетларны лотаторыннан алынып балаларга йөкләделәр. Һәм иң көтеп алынган моментлар. Автомобиль хуҗасын билгеләү. Шәһәрдәшләр машина ашкышларының кемгә өләшәген тында алмыйча көтеп торды. Прекрасной красавица этого суперприза автомобиля Тютюма Елена Владимировна из рук представителя управляющего сети магазинов Вики вручить вам ключи от автомобиля. Автомобильгә күп балалы гаилә лаек булды. Алар 6 бала тәрбиялиләр. Очень рады, что выиграли. Первый раз, когда увидел машину, сразу почему-то подумалось. Магазин Вики называется. Дочь старшая Виктория. Ну, для Вики. Видать, судьба. Электр техникасын уткан шәһәрдәшләргә бүләкләрен тантаналы рәвештә тапшырдылар. Мы очень счастливы за такой подарок. Всегда будем к вам приходить. Вики гипермаркеты киләчәктә дә сатып алучыларын сөендерү максатын куя. Шаллыга яңадан Удмуртия күргәзмәләр үзәгенә бөтен Россия ярминкәсе килә. Үзегез һәм якыннарыгыз өчен товарлар сатып алырга өлгерегез. Ассортиментта Удмуртиядан 100 төрле кызылык, ярымфабрикатлар, Камчатка һәм Якутия балыкларының 40тан артык сорты, җиләк-җимеш һәм чикләвекләрнең киң сайлап алу мөмкинлеге. Россиянең бал коллекциялары һәм шоулар яратып өлгергән Азербайҗан грантлары һәм яңа чыгарылган соклар. Салкын көннәрдә сезне баш киемнәре коллекцияләре, аяк киемнәре һәм фин курткалары җылыта ала. Гарәп ислемайлары, Сибир һәм Кырым бизәнү әйберләренә дә игътибар итегез. Мегастрой гипермаркеты яндагы ярминкә 13-ннән 17 октябрьгә кадәр эшләячәк. Барлык санитар нормалар саклана. Біз сіздің есіңізге төшерәбез вакцина мауру юқтырдан бірден-бір ышанычлы ысул прививка ясатырга ашыгыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Бүгенге шулар иде. Мин Алина Валиева, сезнең белән сау булашам, сәламәт булыгыз. Чай Флори. Натуральный, чистый, как сама природа. Ощутите щедрость вкуса настоящего чая. Вся сила природы в чашке чая Флори.